Әдәбият дөньясы шундый кызыклы, гыйбрәтле дә ул. Кайчагында аның шәхесләре дә фаҗигаи гомер кичергәннәр. Нәкъ менә моннан 100 еллар элек Казан каласы кайнаган шагыйрьләр, хади такташлар, Гадел Кутуй, аннан классик язучыбызга әверелгән Кави Нәҗмиләр һәм шул ук вакытта безнең бер онытылган шәхесебез дә бар. Ул Сталин репрессияларына эләгеп, шактый язмышларын фаҗигалы төстә булса да, аннан шул фаҗигалардан арынып, исән-сау кайтып, шактый гына хәтерем ялгышмаса, Әнвәр ага 69 елда вафат булган Сирин Батыршин дигән шагыйрьне без беләбез дип әйтәм мин, чөнки Мираж журналында эшләгән чагында Әнвәр аганың аның иҗатын, шәхесен барлап чыгарган мәкаләләрен каләм аша да үтте, чөнки редактор булып эшләгәндә. Менә Әнвәр ага Сирин Батыршин дип менә онытылган шәхесләребезнең, сез бит инде менә аның төп иҗатын, шәхесен үзебезгә, милләтебезгә кире кайтаручыларның төп фигурасы дип әйтер идем. Менә аның китап язмышы ничек тора? Тупланамы ул, нинди яңа материалларыбыз бар? Гомумән яшь укучыларыбызга әйтик, Сирин Батыршин кем булган ул? Аның үз исеме Сирин, ләкин әдәбият тарихына ул Сирин булып килеп кергән һәм ул Ютазы районы Кәрәкәшле авылында туган, 9 балалы гаиләдә 5нче бала булып туган ул, һәм әлбәттә башта Кәрәкәшледә укый, аннан соң ул вакытта атаклы Бәйрәкә мәдрәсәсен тәмамлый, һәм шуннан соң Бөгелмәдәге 3 еллык укытучылар әзерләү семинариясендә белем ала. Октябрь революциясеннән соң гражданнар сугышы вакытында ул хәтта гражданнар сугышында да катнаша әле. Ул чак әз генә аклар кулына эләкмичә кала. Менә шушы вакытта ул иҗат итә башлый. Беренче шигырен ул 1914 елда Фатимая Фәридәгә багышлап яза. Фатимая Фәридә билгеле булганча Себердә газета чыгарган журналистларның берсе, ул Вагыз Нәүрүзовка кияүгә чыгып, алар Омскага китәләр дә, анда газета чыгаралар, һәм бер вакытны ул авырый башлый. Авырый да үзенең туган авылы Кәрәкәшлегә кайта. Һәм анда узакта тормый, ләкин узак тормаса да, шунда ул хатын-кызларны укыта башлый. Һәм бер вакытны ул вафат була. Аны соңгы юлга узатканда төрле авыллардан, күп авыллардан халык, меңләгән халык җыела. Менә шул халык алдында Сирин үзенең беренче шигырен укый, Фатимая Фәридәгә дигән шигырен укый. Шулай итеп, халык алдында үзенең шагыйрь икәнлеген күрсәтә. Инде гражданнар сугышы чорында ул үзе атта чабып, кораллар алып, гражданнар сугышында катнаша һәм аның иҗаты гражданар сугышына багышланган шигырьләр белән башланып китә. Бөгелмәдә укыганнан соң Казанга килә, Казан дәүләт педагогия институтында укый. Шул вакытта ул Такташ белән таныша, Гадел Кутуйлар белән таныша. Аның Гадел Кутуйга багышланган бер шигырен әле мин бастырып та чыгардым Мәдәни җомга газетасында. Аның иң атаклы шигырьләреннән берсе Язган, аннан соң Күмәкләштерү, ягъни колхозлар оешу чорында булмый дигән шигыре бик атаклы була, бик популяр була. Аны хәтта Мухтар Мутин да үзенең репертуарына алып, аны сәхнәләрдән сөйләп йөри. Һәм аның булмый шигыре, ягъни ялгыз тормыш булмый, без яңа тормыш төзибез. Колхозга берләшергә кирәк дигән шундый шигыре ул вакытта күп кенә авылларда сәхнәләрдән сөйләнеп йөри. Ул шул хәтле Совет хөкүмәтенең халыкка яхшы тормыш бирүенә, аны бәхетле тормышка чыгаруына шул хәтле ышанган була. Ул башта Тукайга ияреп үзенең булмаса шигырен һәм шулай ук диңгезгә дигән шигырьләрендә ул Тукай әгәр дә иске тормышны гаепләп сөйләгән булса, һәм иске тормышта бигрәк тә байларның югары сыйныф кешеләрен
тәнкыйтьләсә, Сирин инде иске тормышны, капитализм чорындагы тормышны гаепли һәм менә совет чорында без матур яшәячәкбез дип иске тормышка яңа тормышны каршы куеп, шатланып иҗат итә. Әмма біраздан 30-нчы елларда ул совет системасында да кирәкмәгән ялгышлыклар, ягъни дөрес булмаган күренешләр барлыгын тышкы яктан гына кызыл булып, аның ишендә әле алдашу һәм башка алтынга табыну, байлык артыннан куу кебек сыйфатлар барлыгын төшенеп ала да, ул 30-нчы елларда инде совет җәмгыятен тәнкыйтьли торган шигырьләр яза башлый. Һәм шуңа күрә дә репрессиягә эләгүе дә нәкъ менә шул шигырьләре өчен аны репрессияләр, ул хәтта Сталинга эпиграмма язган була, ул эпиграмма сакланып калмаган, ләкин аның эчтәлеге шундый. Ул Сандугашка мөрәҗәгать итеп булай ди: "Сандугаш, син ди һәр җырыңда Сталинны мактап җырла, шул вакытта сиңа СССРның халык артисты дигән, җырчысы дигән исем бирерләр" дигән сүзләре була. Аннан ул башка шигырьләрендә дә, күп кенә шигырьләрендә тәнкыйтьли. Ана поэмасын яза. Ана поэмасында Сталин бер вакытны әйткән була: "Социализм үсә барган саен сыйныфлар арасындагы көрәш көчәя барачак" дип. Шушы фикернең халык арасында, бигрәк тә ата дөресрәге әни белән бала арасында нинди фаҗига китереп чыгаруын сурәтләгән ана поэмасы. Улы аның шәһәргә китә, шәһәрдә яши. Ананы бер сыйыры була, аның сыйыры бузаулый, тана була, шуннан соң аны ике сыйыр асрыйсың дип, аны кулак дип аны гаеплиләр һәм өеннән куып чыгаралар. Бу ана нишләргә дә белми, беркем дә яклаучы булмый, чөнки кулакны яклаган кешенең үзләрен гаеплиләр име, һәм ул шәһәргә килеп, Казанга килеп, хәер сорашып йөри торган була. Шул хәлгә җитә. Һәм ул Казанда үзенең улын очрата. Улыннан мәрхәмәт сорый. Ләкин улы шул хәтле совет властына бирелгән була, идеологиясына бирелгән була, ул әйтә: "Әгәр дә син ди фронтның икенче ягында, мин бу ягында ди, әгәр дә мин кулакны якласам ди, миңа нәрсә булыр ди?" Шулай итеп ул әнисен якламый, аңарга каршы чыга. Әнисенең кулында имчәк баласы була. Ана нишләргә дә белми. Мин ди 11 бала үстердем ди. Алар нихәтле мин алар өчен тырыштым ди. Аларның барысы да таралып бетте ди. Монда 12-нчесе ди. Әгәр дә ул да шулай булачак ди. Һәм шулай дип торган вакытта аның күкрәк баласы вафат була, үлә. Шулай итеп ана үзгәләнә, нишләргә дә белми. Монда өлкән улы аны кабул итмәде, монда үзенең имчәк баласы вафат булды. Менә шундый фаҗиганы беренче булып совет поэзиясендә шундый фаҗиганы тирәнсен итеп күрсәтеп биргән. Тасвирлаган һәм үзенең дә язмышы гел фаҗигадан тора. Әйе. Сиринне гаеплиләр 35-нчы елда аны кулга алалар һәм аны Себергә узаталар. Ул шул хәтле әшәке лагерь була. Анда көненә 200 грамм ипи бирәләр һәм анда физик яктан эшкәртәләр. Ташкы белән таш кумны 70 тапкыр икенче җиргә илтергә кирәк була. Әмма аны беркем дә үти алмый. Әгәр дә бер кеше үтәсә, аңарга норманы тагын арттыралар гына. Аның бу турда истәлекләр сакланып калган. Мин ул истәлекләрне Казан утларында бастырып чыгардым. Аннан укырга мөмкин. Һәм шунда ул шул хәтле 5 ел буенча шул хәтле битеренеп, ләкин исән кала. Битеренеп яши, исән кала. Ул булай ди: "Әгәр дә кулда ди бер җире киселсә ди, аннан кызыл кан чыкмый ди, аннан сары су чыга ди." Шундый хәлләрдә ниһаять ул үзенең 5 елын тутырып чыга.
ул хәтта аңарга кайтырга акча да бирмиләр, ул хәер сораша кайтып җитә. Кайткан вакытта инде аның бөтен киемнәре таралып беткән була, тузып беткән була. Ул шул көй авылга керергә дә уяла. Бөгелмәдә аның бер туганы була, энесе була, ул шунда кереп күлмәк алыштырып авылга кайта. Авылга кайта һәм инде 40-нчы елда кайта ул. 41-нче елда сугыш башлана һәм ул үз теләге белән сугышка китә. Сугыша шул Мәскәү янындагы сугышларда катнаша. 2 тапкыр контузия ала, аннан бер тапкыр яралана, аны Ташкентка җибәрәләр. Ташкентта бер хәлгә әйләнеп кайткач, авылга кайта һәм соңгы гомерен ул авылда уздыра, аннан инде Баулы поселогында уздыра. Авылда ул умартачы булып эшли һәм шигырьләрдә яза. Элек ничек иттереп тәнкыйтьләгән булса, монда да ул хәтта тәнкыйтьләвен дәвам иттерә, хәтта шуннан соң да. Мәсәлән, кыскартуга эләктеләр дигән мәсәлен яза. Анда бу мәсәлдә куян, эт һәм ат үзара сөйләшәләр. Аларның өчесен дә кыскартканнар һәм бер-берсеннән сорыйлар. Куяннан әйтәләр, куян әйтә: "Минем куркак икәнне белгәннәр, моны кыскартсаң да бер нәрсә дә эшләмәсләр" дип уйлаганнар да мине кыскарттылар ди. Ат та әйтә: "Мин эшләдем, бер нәрсәгә дә карамадым, алар белән начальниклар белән урлашуда катнашмадым, шуңа күрә мине кыскарттылар" ди. Эттән сорыйлар: "Син нәрсәгә кыскарттылар?" Мин ди гел ярап торган идем хуҗаларның сүзенә ди, бер вакытны койрык булган урынына эт өреп куйганмын ди. Шуның урынына ди мине ди кыскарттылар ди. Менә шулай итеп совет чорындагы вазгыятьне, андагы шул теге алдашуларны һәм ялагайлыкны әнә шундый үзенең мәсәлендә дә иҗат итә. Аннан соң башка мәсьәләләрне дә шигырьләрендә яза. Әле сөргеннән кайтканнан соң да ул 90 шигырь язган һәм бер поэма язган. Гадәттә безнең әдәбият белемендә ул аннан сөргеннән бөтенләй хәле бетеп, кәефе төшеп кайткан диләр, әмма кәефе төшмәгән аның. Баулы поселогында яшәп, аңарга квартира да бирмиләр, ул инде хатлар да яза, барыбер аңарга ни өчендер квартира бирмиләр, хәтта аның исемен дә әйтергә куркалар. Шул хәтле халык дошманы итеп саныйлар инде. 57-нче елда ул аны реабилитацияләр, шуннан соң да аңардан куркалар. 69-нчы елда ул вафат була һәм аның архивын язучылар барысы бергә җыелып, аның хатыны тапшыра язучылар союзына, ул архив Әлмәт язучылар союзының Әлмәт бүлегендә сакланган була. Бер вакытны Әлмәт бүлеген җитәкли безнең Равил Фәйзуллин белән без бер группада укыган идек. Бер вакытны ул миңа әйтте, Сиринның архивы анда саклана дип. Мин әйтәм, ул бит минем авылдан һәм минем әтинең двоюродный браты әле, шуңа күрә миңа бирсәң әйбәт булыр иде дигәнем, ул миңа бирде һәм шуннан соң мин аның иҗатын өйрәнеп, аңардан менә китап әзерләдем. Аның бер китапка гына сыймый, бер тома аның шигырьгә һәм поэмаларга багышланган булачак, икенчесе инде аның прозасына һәм аның турындагы истәлекләргә багышланган булачак. Әгәр дә менә шуны бастырып чыгарып булса, халыкка Сирин иҗаты кайтыр иде. Аны инде миннән алда 60-нчы елда Мәхсүм Латифуллин дигән яшь язучы аның шигырьләреннән бер җыентык әзерләп биргән булга Татарстан китап нәшриятына, ул чыкмый кала. 61-нче елда тагын икенче җыентыгын әзерләп биргән була, ул да чыкмый кала. Шулай итеп аның әсәрен чыгару буенча ничектер аңарга гел юл ябылып кына тора. Әле дә аның менә китабы чыкканы юк. Мин әзерләп битердем инде аны. Әгәр дә шуны бастырып чыгарып булса, бик әйбәт булыр иде. Амин, шулай булсын. Яңа китаплар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Тапшыруыбызның кунагы Татарстан китап нәшриятының матур әдәбият редакциясе мөдире, күренекле шагыйребез Газинур Морат. Күптән түгел генә Татарстан китап нәшриятында бик тә
үзенчәлекле бер китап дөнья күрде. Аны безнең танылган шагыйрәбез, Татарстанның халык шагыйре, Тукай бүләгиясе Клара Булатова нәшер иткән. Бу китаптагы кыйссалар, истәлекләр, алар моңарчы безнең киң даирәгә билгеле дә түгел дә дип уйлыйм. Бирдә беләсезме, хикмәт нәрсәдә? Бу бер үзенә күрә бер мәхәббәт кыйссасы. Мәхәббәт кыйссасы бу Искәндәр кыйссасы дип аталса да, мәхәббәт кыйссасы Искәндәр ул гулагларны кичеп кайткан безнең классик шагыйребез Хәсән Туфанның әдәби тәхәллүсе булган. Кайткан шәпкә ул Искәндәр дип бастырган әсәрләре нәйме. Аның мәгъшукасы ул инде безнең университетның татар теле әдәбиятын бүлегендә укучы, шәкерт, шагыйрә кыз Клара Булатова. Менә шуларның мәхәббәт тарихы язылган бу кыссага. Монда без менә укыдык бик тәнәкә исемнәре таныш безгә, ләкин тәнәкәнең кем икәнен без белмидек. Яшь чакта Хәсән Туфан иҗаты бик серле тоела иде. Кемгә уланы багышлаган, менә ниһаять төшендек. Кемгә багышлаган ул тәнәкә, ул Клара Булатованың Хәсән Туфанның, ягъни Искәндәр бушак, Искәндәрнең Искәндәр кушкан исем Клара апага. Клара Булатовага. Гыйбәтле дә, кызыклы да, сәлле дә мәхәббәтнең менә бу тарихы бу. Бәлки янысыннан да элекке заманда бик чыгарып та алмады, инде менә ниһаять теге вакыт җиткәндер. Бәлки Газинур шагыйрь мәкаме белән берәр шигырен укып үтәрсез. Менә шуңа күрә мин хәзер Хәсән Туфанның әле без бик белмәгән, аның бу китапларында да бик көлмәгән китаплар, шигырьләр булар. Менә бу яңа шигырьләр кебек кабул итеп укыла. Менә шуннан Клара Булатовага, ягъни тәнәкәгә багышланган бер шигырьне укыйм. Тәнәкәм, тәнәкәм, ак чәчкә шикеллем, еракта син миңа, якында сөеклем. Сәлдәштең, бу синең ышану иде дә, кайгыңнан яртылаш бушану иде дә. Яртыдан күбрәге миндә бит кимендә, йөрәгем авырта минем дә. Бу авыр йөрәкне үзеңә алыпты, авыртты. Ачулы язмышка, ачулы мин бүген, ул тана ант итә, билләһи мин түгел. Ул сиңа тигәндә, сатыйм анасын, миңа да тигән ул, миңа да авансым. Әйт, сине ничек мин оралыйм үткәннән, әле дә эзләре яшәгән бүтәннән. Якында син миңа, еракта сөеклем, тәнәкәм, тәнәкәм, ак чәчәк шикеллем. Менә мәхәббәт кыссасы, мәхәббәт тарихы ике шагыйрь арасындагы берсе дөнья кичеп, мехнәтләр күреп кайткан мәхбүс шагыйрь. Яшь аермасы да бармы? Яшь аермасы 36 ел гына, күп түгел. Һәм яшь студент бөйләнеп килгән шагыйрә арасындагы мәхәббәт язмышы. Бу миңа калса, бу тарих шулай ук бик безнең укучыларыбызга бик кызыклы булыр дип исәплим мин. Һәм мәхәббәт тарихы шундый кызык. Бу кем әйтмешли, безнең укучыларыбызның өстәл китабына да иләп китмәгән әле.